Хәзер эфирда парламент хәбәрләре. Алар белән сезне минем коллегам Идел Кыямов таныштыра. Исәнмесез. Фәрит Мөхәммәтшин төбәкләр тарафыннан Россия президенты юлламасын гамәлгә ашыруның нәтиҗәле һәм ышанычлы механизмын эшләргә кирәк дип саный. Россия парламентаризмы көнендә дәүләт советы рәисе традиция буенча Санкт-Петербургта закон чыгаручылар советы утырышында катнашты. Моннан 115 ел элек 27 апрельдә Төньяк башкаланың Таврический сараенда беренче дәүләт думасы утырышы булган. Россия парламентаризмы көнендә Владимир Путинның закон чыгаручылар советы әгъзалары белән очрашуы инде традициягә әйләнде. Ил президенты федераль җыенга юлламаны тормышка ашыру һәм дәүләт думасына депутатлар сайлауга әзерлек мәсьәләләренә игътибарны юнәлтте. Прошу вести конкурентную борьбу, уважая всех своих оппонентов. Честно, прозрачно и в строгом соответствии с нормами закона и политической этики. Россия здесь должна показывать хороший пример другим. Федераль җыенга юллама турында сөйләгәндә Владимир Путин дәүләт думасы һәм төбәк закон чыгару җыеннары парламентарийлары документларны гамәлгә ашыруга җаваплы карарлар дигән ышаныч белдерде. Закон чыгаручылар советы эшендә Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Ул төбәкләрдә президент юлламасының нигезләмәләрен гамәлгә ашыруның нәтиҗәле һәм ышанычлы механизмын эшләү зарурлыгына игътибар итте. Чөнки дәүләт башлыгы бурычларының күп өлеше ил субъектлары үсеше мәсьәләләренә кагыла. Мы должны раньше, чем федеральный центр, проанализировать всю эту ситуацию и все пункты послания президента, они у меня на руках, в одной таблице 66 поручений полностью касаются регионов. Первично наша работа. Татарстан уже все посчитал и правильно сделал. И когда все говорят, ну вот, Татарстан так развивается, потому что эффективная региональная команда. Дәүләт думасыннан тагын бер репортаж. 1 сентябрьгә Татарстан мәктәпләрендә 900-гә якын шахмат зонасы ачыла. Алар Мәгариф илкүләм проекты ярдәмендә укучыларның һәр яклап үсеше өчен оештырыла. Моны танылган халыкара гроссмейстер Анатолий Карпов бәяләде инде. Республикабызда күп тапкырлар булган Олимпия чемпионы танылган хоккейчы Владислав Тритьяк безгә биргән интервьюда Европа илләренең күп кенә төбәкләре көнләшерлек статистика соннарын китерде. Дәүләт думасында очрашуда спорт осталарының фикерләре белән кызыксындык. В этой программе Татарстан на одном из первых мест, на лидирующих позициях, и уже давно ведет программы. Но вообще-то основу шахматного движения заложил еще Рашид Гибятович Нижмеддинов. Уникальный совершенно был человек и единственный в истории международный гроссмейстер по шахматам и по шашкам. Үзенең устазы Казан шахмат мәктәбенә нигез салучы Рашид Нәҗметдиновны искә алып Анатолий Карпов Татарстанның шахмат тарихы күптәннән башланды дип бәяләде. 90-нчы еллардан әлеге спорт төрен республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев хуплады. Дөнья күләмендә Алисия Галләмова кебек шахматчы танылды. Тәтештәге беренче мәктәпнең шахмат зонасы кече һәм өлкән сыйныф укучыларының яраткан урыны. Биредә күп кенә турнирлар уза, һәркем осталыгын камилләштерергә омтыла. Казан университетының Алабугадагы филиалы мәктәбенең шахмат зонасына да яратып йөриләр. Һәр тәнәфестә һәм дәресләрдән соң шахмат такталары янында яшь гроссмейстерларны очратырга мөмкин. Владислав Тритьяк та Татарстанда спортның даими үсеше турында сөйләде. Дөньяда иң танылган хоккейчыларның берсе СССР җыелма командасының легендар капкачысы берничә тапкыр республикада булды. Боз сарайларын, спорт комплексларын ачуда катнашты. Что Татарстан действительно депутат хороший. И вообще мне очень нравится, когда я приезжаю в Татарстан, потому что очень гостеприимные, деловые люди. И я хочу сказать, что не даром, значит, на душу населения в Европе нет ни одной страны по количеству спортивных объектов на население. Это еще раз говорит, что, значит, руководство Татарстана, оно заботится о людях. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Бүгенгә сау булыгыз.